җырга барабыз. Менә тора торгач, үземнең танышларымны да очратып әле. Быелгы 24 нче федеральный Сабан туенда Агымсу гармунчылар ансамбле белән бергә энебез Рөстәм Миннекаев та чыгыш ясады. Бу зур бәйрәмдә 2024 нче ел 6 нчы июльдә.